أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli din qardoshlarım, niçin biz bunda keldik? Biz bunda mescitga keldik, Allah yurtuna. Ya Rabbim Allah rahmat qopqalarini och deb so'raymiz biz. Ondan so'ng atahiyatul masjid oshiqmisha 2 rakaat o'qiymiz. Ondan so'ng dars tinglaymiz. Mana shu vaqtda inshaalloh bizning qalblarimiz taravihga azir bo'lacak. Shu vaqtda bizni nafisimizda tugil, qarin bizning qonimizda yuriy turgan, vasvasa qila turgan da sinov tugil, bizni komasha olmay. Mana xatli 2 dars bo'lganimda Bulat Hazrat Sirada mana bu gadjetlardan yuragroq bo'lu deb ham kisha zikr turunda aytdi. Hamza qardoshimiz duo. Aina ala zikrika va shukrika va husn ibadatik. Mana shu duoni jamoat o'rganik. Oxirida biz uni yoddan bilga tejbiz. Allohumma aini ala zikrika va shukrika va husn ibadatik. Ya Allah, seni zikr etarga, Сиңа шөкер итәргә һәм сиңа яхшы итеп гыйбадат кылырга миңа ярдәм ит. Менә шул дуганы җәмәгать безнең авызыбыздан төшмәсен, калмасын. Гел шуны әйтеп торып җәмәгать biz ушбу Рамазанны тиешле рәвештә үткәрик. Как перевод с арабского таравих? Раха, истираха, ягъни ял итү җәмәгать. Без ял итәргә тиешбез. Бу дөньядан biz ял итәргә тиешбез җәмәгать. Шуңа күрә өйдә әзерләнеп, монда килеп, иншалла, ял итәргә өйрәник. Aqulu qawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Muhtaram jamoat, biz sizning bilan ulug' bo'lgan oyni qarshi oldik. Bu oy уңыш җыю айы. Уңыш җыю айы, чөнки бу айда кылган изге гамәлләр өчен әҗр саваплар арттырыла. Монда күпме кеше утыра, һәр кеше үз юнәлешендә аңа нәрсәдер җиңеләйтелгән, Аллаһ Тәала һәр кешегә үзенекен җиңеләйткән. Менә нәрсә Аллаһ Тәала сиңа җиңеләйткән, шул юнәлештә изге гамәлләреңне арттыр. Кемдер күбрәк намазлар торгыза ала, кемгәдер төннә белән йокламыйча намазлар торгызу җиңеләйтелгән икән, арттырсын бу айда. Кемгәдер Аллаһ Субханаһу ва Тәала мал биргән һәм ул хәерле изге гамәлләр кыла ала, үзенең малы белән садакалар биреп, ярдәм итеп тырышсын. Һәм инде бу ай гамәлләр кылу айы. Бу ай Аллаһ Субханаһу ва Тәаланың мәгъфиратына ирешү айы. Һәм Аллаһ Тәала безгә бу форсатны бирде икән, бүген уразага керергә. Бу зур ниғмәт. Һәм бу әйтик форсатның кадерен белик. Бу форсатның кадерен белик, кулланыйк. Бушка уздырмыйк. Ә бит кыямәт көнендә үкүнүче кешеләр булачак. Ни өчен менә мин гамәлне кылмадым? Менә бит форсатым бар иде, калдырдым. Менә бит минем каршымда шундый изге гамәл кылырга бер форсат туды, ә мин эшләмәдем диячәк кеше. Андый кеше кире кайтырга тели. Хәерле изге гамәлен кылмаган гамәлен кылырга тели, ләкин кайта алмый. Ә без әле монда, бу дөньяда гамәл кыла алабыз. Ләкин кайсы бер вакытта ялкаулык килә, кайсы бер вакытта ярар инде соңрак дибез. Ләкин соңрак килер микән? Иртәгә килер микән? Аннары үкүнүчләрдән булмасак иде. Аллаһ Субханаһу ва Тәала Коръәндә Рамазан айын сыйфатлаганда, Рамазан айына шушындай сыйфат бирә. Аллаһ Тәала әйтә Бақара сүрәсендә: «Шәһру Рамадан аллази унзила фихил Qur'an». Рамазан айы ул шул ай, кайсысында Qur'an иңде ди. Һәм Рамазан айын Аллаһ Субханаһу ва Тәала сыйфатлый Qur'an китабы иңү белән.
Башка бер аятта Аллаһ субханаһу ва тааля әйтә: "Инна анзалнаху фи лейлатил кадр." Шунлыкта без аны, ягъни Коръәнне иңдердек Кадр кичәсендә. Һәм инде белгәнебезчә, Кадр кичәсе ул Рамазан аенда. Әйе, Рамазан ае ул ураза ае. Ләкин шулай ук Аллаһ субханаһу ва тааля аны сыйфатлады Коръән иңү ае белән. Һәм шуннан чыгып, biz бу айда Коръәнгә күбрәк игътибар бирергә тиешбез. Күбрәк аны укырга, күбрәк аның өстендә уйланырга тиешлебез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Инна ва'даллаһи хаққ. فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور صدق الله العظيم. Рамазан айында изгелек кылган кешегә әҗр савап күпләтә бирелә. Һәм инде без беләбез, гади көннәрдә Коръән укуның әҗр савабы ул бер хәреф өчен 10 әҗр савапка кадәр. Һәм әгәр дә инде кеше аны Рамазан аенда укыса, ул әҗр савап тагы да арттырылып бирелә аңа. Шуңа күрә мөселман кешесе ушбу форсатны кулдан ычкындырмаска тиеш. Рамазан аенда әҗр саваплар арттырылып бирелә. Һәм инде әгәр дә без бу Рамазан аен Коръән укуда уздырсак, Коръәнгә игътибар бирсәк бу айда, biz тагы да күбрәк әҗр савапка лаеклы булачакбыз. Гадәттәгечә, Түбән Кама шәһәре мәчетләрендә таравих намазларында Коръән укыла. Һәм инде без Рамазан аенда менә шушы 29 таравих намазында без 9-нчы Коръәнне укып чыгабыз. Шулай ук безнең авыл мәчетләрендә дә таравих намазлары уздырыла. Анда таравих намазларында хатим чыгылмаса да, ягъни хатим дигән сүз ул 9-нчы Коръәнне укып чыгуны аңлата. Авылларда 9-нчы укып чыгылмаса да таравих намазларында барыбер әлхәмдүлиллә Аллаһның рәхмәте белән таравих намазлары калдырылмый. Һәм инде быел безнең 5 авылга безнең тахфиз шәкертләре билгеләнде. Әлхәмдүлилләһ, инде Аллаһның рәхмәте белән инде безнең Рамазаннарыбыз, ифтарларыбыз үтә. Әлхәмдүлилләһ, көн сайын Аллаһның рәхмәте белән шул ифтарларыбызны үткәрәбез, тырышабыз. Апалар инде безгә өстәлләр, мул иттереп өстәлләр әзерлиләр. Әлхәмдүлилләһ, кеше җыела, Аллаһка шөкер, мәчетләребез тула. Һәм дә инде быел шәһәр үзәк мәчеттән безгә инде шәкерт җибәрделәр. Үзе безнең Түбән Камадан килгән шәкерт Марат дигән шәкерт малайыбыз хәзер безнең Рамазан ае башланганнан бирле таравих намазларын үткәрә. Әлхәмдүлилләһ, бик матур укый Коръәнне. Альберт улы Марат безгә инде менә шу таравихларны алып бара. 20 рәкать. Әлхәмдүлилләһ, 20 рәкать алып бара. Ул инде яттан 3 җуз белә, әйе, менә шушы 3 җузны инде без укыйбыз. والله لا يهدي القوم الفاسقين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. Безнең менә шунда мәхәлләдә йөргән барыбызга дагын булай аппарлар, шуй үзебезнең татар малайлары шушылай үскәч, без бик шат, безнең дәвамыбыз була, значит. Авыл халкы моңа бик риза. Аллаһның рәхмәте белән тагын да аңа укырга, белем алырга язсын.
Калган егетләребез дә шулай үссен. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Бу безнең шәкертләр өчен беренче тәҗрибә. Шуңа күрә алар да үзләрен күрсәтәләр. Авыл халкына бик тә ошады, чөнки яшьләр килде. Әлхәмдүлиллаһ, аларның укулары да матур, тырышалар. Һәм инде шулай иттереп, Аллаһның рәхмәте белән тәравих намазларын уздыралар. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. Ташлык авылында таравих намазлары әкрәңдә укыла. Безнең Халил хәзрәттән без хәзрәт чакырган иде, намазлар укырга дип. Ул инде безгә яшь егетебезне, Ханиф кардәшне җибәрде. Ул пансионатта тәрбияләнүче яшь егет. Матур гына алып бара, 20 рәкәт без укыйбыз. Әлхәмдүлилләһ, барысы да риза, шат. Безнең әби бабайлары шушы авылда безне бик якын итеп аны кабул итеп алдык. Ул 9 җүз белә, 4се нык ятланган, 4не алып бара инде бака. الله أكبر وما تخرج من ثمرات من أكمامها وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه ويوم يناديهم أين شركائي قالوا آذناك ما منا من شهيد وضل عنهم ما كانوا يدعون من قبل وظنوا ما لهم من محيص. Bütün Müslümanlar Ramazan'ı kütüp alalar. Hisler, heybet hisler. Yaşlar bizden uzdururga tiyiş. Bizning yaştaşlar deb aytganda ul çağında ul hatlı öğren almadılar vaqtında. Biz hazır ul hatlı уже bile olmabız deb aytam. Yaşlarning oldunda barысы da açık öğreneler. Bizde de hazır alar artından alıp baralar. Сахабалар вакытында да шундай укымышлы яшь егетләрне алга куеп, аларның артларында өлкән абыйлар, абзылар укыйлар иде. Инде менә безнең яшь егетебездән Ханиф тә, Аллаһка шөкер, без бабайларны, абзыларны ала уеп укыйбыз, әлхәмдүлиллаһ. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. Ramazan ayları mübarek olsun karşınızda. Amin. Аллаһ субханаһу ва тааля безләрнең ошбу айда кылган хәерле изге гамәлләребезне кабуллардан кылсын. Безгә бу айда Коръәнгә күбрәк игътибар биреп, аны күбрәк укырга насыйп итсен. Һәм инде безнең барча гыйбадәтләребезне дә тоткан, уразаларыбызны, укылган Коръән аятләребезне кабуллардан кылсын, әҗерләрен күпләтә кайтарсын. Мәчетләргә тәравих намазларына яшьләр күп йөри башлады. Менә шул Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән әзрәк яшьләребез мәчетләргә күп йөриләр, намазларга йөриләр, җомга намазларына, тәравих намазларына. Менә Аллаһ Тәгалә, Аллаһ Тәгаләнең бөтен өметләребез яшьләрдә хәзер. Исән-сау әйбәт кенә алда көннәребездә дә аларның күп йөрүләрен теләп, исән-сау имин генә исән булып Аллаһ Тәгаләгә тапшырып калам, Аллаһ Тәгалә. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Мен имам орнында басқаш бик каты каушым, чөнки артта авы абылар басып торалар һәм бу эштә бик җаваплы булырга кирәк. Мин Коръәнне хатасыз укырга тырышам. Аллаһка тәвәккәлем.